Музей ул хәтер хәзинәсе. Тарихыбызны тулырак күзаллау, халкыбызның данлы үткәнен кадерләп, киләчәк буыннар өчен мөмкин кадәр тулырак саклау һәм шулай ук халыкка күрсәтү юнәлешендә күп эшләр башкарыла. Бу безнең төп бурычларыбыз булып тора. Кулъяулык, сөлге, мендәр тышларын чигүләр инде үткән чорда калды дисәк, һич юк. Бүген дә улыбызда күз явын алырлык кул эшләре тудыручы осталар җитәрлек. Шул уңайдан Мөслимә апа Гатиятуллина юл тоттык. Максатыбыз аның кул җәүһәрләрен фотога төшереп, халыкка җиткерү. Өенә килеп керүгә аллы-гөлле чигешләр, ишек шаршаулары, тәрәзә, матча кашагалары, шелтәрле пәрдә, кызыл башлы сөлгеләр, чигүле ашъяулыклар, карават япмалары, мендәр тышлары нәфислеге белән хайран итә. Күпме күңел җылысы, күз нуры, сабырлык, бөртекле хезмәт салынган аларга. Төсләрен җумыйча, 60 еллап сакланган чигешләре дә көзге болытлы көннәрдә күңелгә рәхәтлек, яктылык, җылылык биреп торалар. Музей фондларында да шул кадерле ядкәрләр арасында Мөслимә апаның мендәр тышлары, аяк чолгаулары, чигерешләре саклана. Кичкенәдән әбием белән туку станогында эшләргә өйрәндем, чигәргә яраттым дип сөйләде ул. Фәйзелниса әбисенең буыннан буынга тапшырылып килә торган кызыл башлы сөлгеләре кадерле мирас булып аның сандыгында урын алган. Аларны зур саклык белән, мәхәббәт хисе белән алып безгә дә күрсәтте. Һәр ырбак сайын эләктереп, озын сугарга кирәк бит озынны. Анда бит шырпылар куялармы? Шырпылар куеп. Шырпы куюы монысы нидәнең? Айлы палас әби суккан иде шунда. Мин нигә кере аша биреп торам. Башта кере аша бирәбез бит инде. Ул балкашык белә алып тора, мин тияктан биреп торам. Епне менә шу озаткан епне менең. Сиңа ничә яшьләр идең, Мөслимә апа ул вакытларда? Мәктәптә укый торган вакытларда? Менә шу 8-9 яшьләремдә булганмын инде. Станок Үзебезнеке иде дә суга торган да бар иде, озата торган да бар иде. Аннан соң епне бит ул киләптә иде. Да, киләптә. Киләпне менә шулай баскан иде и ни 4 нәрсә кадаклаган иде менә шулай. Менә шунарга кигерәләр иде киләпне. 4 кереле диләр булай. Юк, кере түгел ул, кере бүтән нәрсә. Менә моның исемен белмим инде хәзер. Менә шунарга кигерәләр иде, шунардан без йомгак ясый идек, йомгак чыкны идек. Шүргеч бар иде, шүр ясый иде. Шүргеч. Аны инде шүрене тен уйнар. Епләрне каналар идегез? Епләрне маналар иде, ниләр арткыларны, буйларны нитәләр сатып алалар иде. Кизе менә бу кызылларны. Тегесе бу киндердән сугылган да бит епләр. Киндердән пәзи. Пәзине талкый иде гәлминдә талкый. Талкыда аның. Пәзи кизләвендә да бит. Тегел. Аның ни бар? Уртасы буш. Бер башында ни? Күтәрәсең дә талкыйсың. Арага кергәч, нитәк балгалары кыйыла. Пәзин. Чүпләмә нигә әтәй киндрашларына чүпли идек. Әнәләр киндрашлы бит аны. Нитәбә шул чүпләмәсеннән нигә пәзи ясыйлар иде. Аннар талкыйлар иде аны. Аннары нидә тәрәшли ясыйлар иде пиццалында. Ул тузанга китеп бетте икән. Аннары әби шунда ирли иде. Әле бит тулада басалар иде. Тула ясыйлар иде. Тулага киң була иде инде керәсәнең айрым була иде. Шулай киң була иде, тула булгач аны шиләмәткә ибәрәләр иде. Дигә яуратмага. Басырга ибәрәләр иде. Һәр берсе авылдан зыйып китәләр, аннары китерәләр. Ул менә шуның нилек кенә кала. Кистек буйлык. Йон утыра, йон. Буе пәзи, аткырысы йон. Ирлиләр иде. Полный система. Ап-ак була иде. Әбигә киләләр кистерергә. Нигә? Бәйләү чигү осталыгы Мөслимә апаның кызы Розалиягә да күчкән икән. Ул да куллары белән гаҗәеп
сокландыргыч, кабатланмас гүзәл сәнгать әсәрләре иҗат итә. Җептән үреп эшләнгән баш киеме, кызлар күлмәге, сабыйлар пинеткасы һәм башка уникаль экспонатларыбызны тулыландырып тора. Хәтта Әлмәт шәһәрендә Татарстан Җәмһүрияте көненә багышлап уздырылган күргәзмәдә Розалия апаның чәчәк бәйләмеш, чигелгән картиналарын сатып алырга теләк белдерүчеләр дә шактый булды. Ә инде 2019 елда Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы каршындагы Милли мәдәниятне үстерү республика үзәгенең фольклор-этнографик экспедициясе әгъзалары Мөслимә апаның өендә булып, фәнни эшләр өчен байтак кына материал җыйдылар. Уңган, булган, тыйнак Мөслимә апаның гөлләре аның тәрәзә төпләрен озак еллар ям өстәсеннәр иде. Халкыбызда кадерләп, сандыкларда сакланган яки ваемсызлыкка очрап чәчелеп, аунап яткан ядкарларны эзләп табып, кире халыкка кайтарган, тарихыбызны барлап, милли хәтеребезне яңарткан хәлдә генә без милләт булып сакланып кала алабыз.